Assalamu alaikum Müslüman kardeşler. Bugün bizim Akmaşit stüdyosunda konakta Akmaşit medresesinde şitten turb oku bölümünde okuşu ikinci kurs hem birinci kurs şagirdlerimiz Rafail abi hem Nail abi. Biraz o'zingiz turunda tanıştırıp gitseniz idi. Siz meni? Men Bашкортстанның Бурай районы, Бурай авылынан келдім. Анда шулай ук біздің Ак мәчет, Қызыл мәчет бар Бурайда. Илдар хәзрәт имам хатип булган Ак мәчеттә укырга йөрибез. Әлеге вакытта сессияга килдек. Шаллы шәһәренең Ак мәчет мәдрәсәсендә укыйбыз. Medreseye gelir aldığından koyda işliydiniz? Мен әлеге көндә пенсионермын. Эчке эшләр бүлегендә озак еллар эшләдем, 30 елдан артык. Һәм башка эшләрдә отставкадагы полковникмын. Соңгы елларым инде пенсияга чыкканчы мен милиция начальнигы булып эшләдем. Рафаил abi o'zingiz турында таныштырып кетсеңіз, кайсы яклардан koyda işleysiz? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Men Zeler rayonu Qalmırza avulundan. Men o'zim bolalar приютында эшлейм, социаль приют, Turg'ay deb atalabizning приютimiz. Bolalar приютында тәрбиячи булып эшлейм. Шул din ilimi тартылдым инде. Күптәннән уку теләге уянган иде инде. Менә Аллага тапшырып, бу ел мәдрәсәгә кирдем, инде Алла берсә, дин гыйлеме алып, наклап, гыйбадат кылырга өйрәнергә исәбем инде. Аннан соң инде авылда инде безнең үзебезнең якташ Казанда эшләүче академик Әхтәм абыйыбыз мәчет салды. Менә 2 ел элек без мәчетне ачтык. Хәзер мәчетебез дә бар, намазлар укырга, җәмәгать белән намаз укыйга намазлар. Ин гыйлеменә өйрәнергә мөмкинлекләре бар, шуның өчен инде менә белемне арттырырга дип тырышып килдек инде менә мәдрәсәгә. Nail abi, siz менә бу елны инде икенче курста сессиябыз тамамланып килә. Уку планы буенча безнең менә яңа стандарт кертелде бит инде диния назаратыннан. Уку планы процессы турында сөйләп китсәгез иде. Нинди авырлыклар булды имтиханнар тапшырганда, нинди җиңеллекләр, нинди теләкләр бар менә мәдрәсәдә? Халык әйтеме бар бит инде, уку бер вакытта да җиңел булмый. Укуны әйткәннәр энә белән куе казы дип. Шулай булуына карамастан, безнең монда преподавательский состав, мәдрәсәнең директоры Рөстәм хәзрәтнең оештыру вопросларында безне укырга кабул иткәндә, ниндидер безнең сорауларыбыз булса, һәр вакытта да Сәйид хәзрәткә мөрәҗәгать итәбез бит инде. Башта менә шушы Чаллының Ак мәчет мәдрәсәсен ишеткәч, әле укырга кергәнче без үзебезнең районның имам мөхтәсибе Рифат хәзрәтләр белән беренче тапкыр конференцияга килгән идек. Шул вакытта мен вообще менә бу җитмәстәй мәдрәсә кебек итеп күз алдыйдыр идем. Ак мәчет мәдрәсәсен. Менә Аллага шөкер, үзебезгә дә шушы мәдрәсәнең әлеге вакытта студенты булып укырга Аллаһ Тәгалә насыйп итте инде. Авырлыклары да була, җиңел дә. Башта экзаменнарга кергәнче әзерләнгән вакытта бик авыр кебек күренә. Шуннан соң экзаменнарны тапшыра башлагачтан, белгәнеңне сизгәчтән кыйбуланып китәсең, батырчыкланып китәсең инде. Шуннан мен шунысына тагын игътибар иттем. Аллаһ Тәгалә әйткән бит инде, үземнең бәндәләрем миңа карата бер адым ясасалар изгелеккә, мин аларга 10 адым ясармын дип. Менә безнең укытучылар да, преподавательләр да шуны кебекләр. Без тырышабыз бер адым атларга, 2 адым, алар безгә якынаялар. Шулай ук күп адымнар белән. Шуңа ышаныч туа, тырышып була. Без бер группада шушы Бурай районыннан 6 шәкерт без әлеге вакытта үзара без күмәкләшеп әзерләнеп алабыз. Тегендә дә әзерләнәбез, монда килгәчтән дә
кемден инде сұрау болса, шуларны, шуннан һәр вакытта да үзебезнең укытучыларга обращаться итәбез. Шулар белән без экзаменнарны бик нык авырлык белән түгел, түзәрлек итеп тапшырып чыгалабыз. Менә Аллага шөкер, май аенда килгән сессияда да безнең группа, безнең курс инде повторный экзаменга, имтиханга кермәде. Сразу беренче кергәндә үк тапшырып чыгалдык. Әлхәмдүлилләх, менә шушы икенче сессияда да шундый ук тырышлык белән әйбәт кенә матур гына иттереп тапшырып чыгалдык. Ну, предметларга килсәк, алар барысы да караганда авыр кебек. Чөнки без гражданский уку йортлары беткәнбез бит инде. Дин белән кайберләребез соңгы елларда гына башланып кына килә. Коръән тәҗвидләр белән укырга да, шифахия фәнендә дә әлеге вакытта менә гарәп теле грамматикасы башланды бит инде, авыр гына кебек. Ну, укый торгач, шуннан бигрәк матур иттереп укытучылар аңлаталар. Роле менә аңлавымча, күрүебезчә башка шәкертләрендә фикере шулай инде, укыту юнәлешендә безнең Рафик хәзрәт нык көч сала. Расписаниелар матур итеп эшләнгән, экзамен расписаниелары, уку, дәресләр буенча бер тоткарлык юк, бер ни юк. Шуннан соң укытучылардан Габдулмалик хәзрәт, шуннан соң Мөхәммәд хәзрәт, Азат хәзрәт, Мансур хәзрәт. Мансур хәзрәт сөйли башласа инде, ул Коръәнне алып кереп китә, дәрес үткәне сизелмәй дә кала инде. Менә башкалары да караган очрагында көн эчендә бит инде күп кенә дәресләр була безнең, арттырырга тиеш. Аллаһның ярдәме беләндер инде, аның рәхимлеге беләндер инде. Шул хәтле менә матур иттереп, аңлашыла торган иттереп аңлаталар. Шуның нәтиҗәсендә дәреснең үткәне сизелмәй дә кала, көннең дә үткәне дә сизелмәй дә кала. Шундыйрак рәвештә бара инде. Менә сез сессияда шушында Акмәчет мәдрәсәсендә булганда, сез бит инде торак йортында яшисез. Мәдрәсәнең торак йорты турында нәрсә, нинди фикерләрегез бар? Сезгә ошыймы менә торак йортында яшәргә? Бу Акмәчет мәдрәсәсендә бүтән мөмкинлекләр тудырылган дигән мин. Әле мин яңа кеше, әле укыгына башладым. Укуда авырлыклар бар иде, менә гарәп теле, менә пока кереп китү авыррак, но имтиханнарны әйбәт кенә тапшырдык. Бу сессиядәге имтиханнарны. Менә имтиханнарны әйбәт кенә тапшыруның ничек дип әйтим инде, тапшыруда ярдәм итә, монда торып уку. Чөнки бу мөмкинлекләр зур. Бер-бер киңәшәбез, кич белән буш вакытларда бер-бер киңәшәбез, утырып эшләбез диюшләр, класслар ачык, бит, якты, иркен, җылы класслар. Кирәк вакытта ял итәбез, аннан соң бергәләп шөгыльләнәбез. Бүтән предметлар буенча да бик уңайлы, бик җайлы, кирәкле китаплар да бар. Бит, магазины да якында гына, китапханәсе дә бар. Кирәк булса китап киштәләренә, Коръән китаплары барысы да бар, бүтән мөмкинлекләр дә тудырылган. Ашау-эчү дә әйбәт, торыр урыннарда җылы, иркен. Минемчә, монда укысына килеп торам. Килгәнемә бер дә укымыйм, Алла бирсә, бетереп чыгарга инде тырышып укып тимән инде. Шул укытучыларга да уңышлар телим. Шул. Мен сабакташка өстәп шуны гына әйтәсем килә. Менә ашханәсе, аш пешерүчеләр шул хәтле тәмле ризыклар әзерлиләр. Шуннан мәдрәсәнең дирекция руководствосы, җитәкчеләре аны карап предусмотреть иткән, әзерләгәннәрдер инде. Шәкертләр, агайлар, бабайлар, сез утырып кына торыгыз. Бу сез көндезге бүлек шәкертләр турында. Көндезге бүлек шәкертләр турында әйтәбез. Алар бит инде монда үзләре укыйлар. Без килгән чагында сессияга йөгереп торалар инде.
Ең бірінші игътибар итәсең аларга күрсәләр, кайдадыр сәлам биреп, исәнләшәләр матур иттереп, итәгатьле итеп. Шуннан соң ашханәдә инде утырып, көтеп торабыз, ресторанда утырган кебек, алар йөгертеп, карап кына торалар. Менә ашың бетте, уже икенче ашны китерәләр, второй блюдасын китерәләр. Шуннан соң анысын ашап бетермисең, уже чәйләрен йөгертеп китергәннәр. Кайда икмәк әзәеп киткән, йөгереп кенә торалар. Шуннан менә тагын бер тапкыр әйтәм инде, шул хәтле ризыкларын тәэмин иттереп әзерлиләр пешекчеләр. Үзләренә дә әйтәбез инде рәхмәтләрне. Менә шул кадәр инде ашап туймаслык инде, җитди рәхмәтләр. Шуннан кибет, монда кибеттә безгә кирәк уку асбаплары, Коръәннәр, онда дугалар, төрле сүрәләр, вообще кирәкле китаплар инде, аннан соң башка уку асбаплары очсызрак та тора. Хәтта менә кичә Илдар хәзрәт бурайдан шылдыратты миңа. Нойлабый шифахи алып кайт әле 8-дә кирәк була безгә дип. Мин кирдем дә сорадым. Менә кибеттә сатучы инде. Вот, соравым, алып бирде, шуннан алдым, алып кайтып бирәм. Менә шундай. Шуннан соң безгә укытучыларда нинди уку асбаплары бар кибеттә или библиотекада. Библиотека бай икән, оказывается, безнең монда. Вот, керәсең, карыйсың. Шуннан соң Азат хәзрәт Гакыйда ат-Тахави бара бит инде безнең әле курста. Алып кирде, барыбызга да библиотекарь аңлатып әйтте, без барыбызда китаплар алып кайтып киттек. Каяндыр эзләп берсе булмады, итмәде. Менә шундый рәвештә бөтен җайлыкларда оештырылган инде. Моннан килгән сайын игътибар итәбез, менә Ак мәчеттә һәр вакытта төзелеш бара. Кингә әйтте, Рөстәм хәзрәт ул теге вроде бы менә шундый данлыклы мәдрәсәнең директоры булгачтан ул югарыданрак карарга тиеш кебек. Үзе ул менә шәкертләр кебек, әле генә монда исәнләшә, әле генә тегендә безнең тулай таракка керә, сорап чыгып китә, монда хәлләр ничек, üşенмисезме, җайлымы дип, шуннан ашаган чагында столовыйга да кереп сорап чыгып китә, ничек ризыклар тәмлеме дип инде. Шуннан соң коридорда күрсәдә обязательно хәлләрен сорашып инде, ничек бара укулар, шундый мөгамәләләр менә шул хәтле әйбәт инде. Теге сөенеп, Аллаһка шөкер әйтеп, укырга да укырга, Алла бирсә укып чыгарга инде бер башлагачлар. Минем тагын бер соравым бар сезгә. Менә Нойлабый, бу сессияда безнең бер сүз чарасы булды. Анда булсагыз, шул чара турында сөйләп китсәгез, андый чаралар кирәкме безнең мәдрәсә өчен? Менә үзегезнең фикерегезне. Бу поле чудес. О, бигрәк ошады. Без аңарга сразу кирегә дә тырыштык инде. Ул вакытта безнең әзрәк кенә дәресләр бар иде, бетеп җитмәгән. Бер кадәр кирде, ниләр читтән торып укучылар инде, соңдан дәрес бетү белән йөгереп кирдек. Финалга ул вакытка уже үзебезнең якташыбыз Илдус Хаҗи чыккан. Шуннан алып баручы, мин аны исеме белән әйтәлмим инде, менә бик матур итеп алып барды. Шуннан иштәлегенә кагылганда, вот дин белән дә бәйле, менә без белмәгән нәрсәләрдер, ана шунда сразу ишеттек, ул хәтердә кала бит инде. Аннан соң уенда катнашучыларга да вопросларны, уенның барышын, төзелешен оңгайлы итеп, җайлы итеп, аңлаша торган итеп эшләнгән. Ну, андый тагын чаралар булса, безне сөйнеп карарга, даже шундай менә желание булып китте инде, үзем катнашырдай булып куясың инде. Менә иншалла минем соравым шундай сезгә. Иншалла бу мәдрәсәне бетерерсез. Сезгә имам-хатиб, ислам нигезләре мөгаллиме квалификациясе биреләчәк. Алдагы тормышта иншалла менә имам-хатиб булып эшләр идегезме? Рафаил абый, башта сез әйтегез. Менә безнең авылда инде ул яктан авырлык бар. Чөнки безнең үзебездә менә имам-хатиб юк. Мәчетебез бар, иншалла, имам-хатибыз юк. Әле моңа кадәр менә дини йолаларны үтәр өчен без башка авыллардан алып килеп бирдек хәзрәтләрне бит.
Үзебездә булмагач, шунысы кыен. Миңа да тәргеш булгандыр инде шул бөтенләй инде безнең авылда бер дин гыйлеме булмаган кеше дин гыйлеме булган кеше булмагач инде авыр бит инде. Мин тәвәккәл тукталып укып карыйм дип уйладым инде. Әгәр инде уңышлы тәмамлый алсам инде Ходай ярдәме белән мәдрәсәне имам-хатип булып эшләргә алай каршы түгел дияр идем инде. Әгәр инде дини билим ала алсам ныклы, үземә ышанычым булса инде эшләргә риза булыр идем инде. Әгәр халык мине кабул итеп алса инде, үз итеп. Ансы да бар бит әле. Шул, менимчә, шулай эшләр идем дип уйлыйм инде. Наил абый, сез Сез әйткән фәрештәләрнең амин дигән җавабына туры килеп, исән сау булып, тазалыклар, сәламәтлекләр булып, уңышлы гына укуны дәвам итеп, төгәлләргә язсын инде. Аллаһның ярдәме белән бу турыда районнарда бит инде урыннарда имам мөхтәсибләр менә фикер йөртә, алар оештыралар. Даже укый башлагачтан беренче курста укганда үзебезнең Рифат хәзрәтнең андый фикерен мин ишетә калган инде. Бер авылга имам-хатип булып Наил абый барырга кирәктер инде дигән кебегрәк инде. Ул вакытта мин аңа рәхмәт әйтеп, ышанычлары өчен каршы булдым, чөнки әле әзерлегем җитәрлек түгел. Укый торыйк әле, өйрәник әле дин гыйлемнәренә, чөнки халык алдына чыгар өчен әзерлек кирәк бит. Белем кирәк, белергә кирәк. Сораулар булса да җавап бирергә дә кирәк. Аллаһы бирсә, барыбер укыгач, ул алган гыйлемне бит практик яктан файдаланырга да кирәк. Аллаһ Тәгалә шулай куша. Шулар булгачтан алдагы вакытта анысы күренер инде. Мин менә аңарга каршы булмаячакмын. Әгәр андый предложение булса инде, анысын инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән алдагы көн күрсәтер инде. Сезгә алдагы сессияләрегездә уңышлар телим. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да файдалы гыйлемнәр алырга насыйп эйләсен. Файдасыз гыйлемнәрдән сакласын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.